Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Зәй районында махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итүдә мәктәп укучылары да кушылган. Урман биргән байлык. Лубян урта мәктәбе урманчылыгы укучылары үзләре җыйган дару үләннәреннән шифалы чәйләр һәм төнәтмәләр эшли. Нурлат шәһәре мәдәният сараенда танылган язучы, шагыйрь, журналист Илдус Диндаровның 75 яшьлек юбилеена багышланган музыкаль кичә узды. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Һава торышына көньяк циклон җитди үзгәрешләр алып килде. Бу көннәрдә республиканың көнбатышында явым-төшемнәр айлык норманың яртысын тәшкил итәргә мөмкин. Бүген урыны белән юеш кар, җилнең тизлеге секундына 20 метрга кадәр җитә. Көндез 4 градус салкын. Юлларда кар көртләре. Синоптиклар фаразы буенча мондый һава торышы җомга көнгә кадәр бара. Юлларда һава торышы җайланып 10 градуска кадәр җылтырга мөмкин. Юлларда игътибарлы булыйк. Татарстанда газлаштыру программасы буенча бакча кишәрлекләре шикләренә кадәр газ кертә башлаячаклар. Бу хакта республикада газлаштыру программасын гамәлгә ашыруга багышланган матбугат конференциясендә сөйләделәр. Бүгенге көндә бу мәсьәлә буенча норматив актларны раслау көтелә. Ул билгеләп үткәнчә, хәзер газ бакча ширкаты шикләренә кадәр генә чыгарыла. Үзгәрешләр кабул ителгәннән соң газны мөрәҗәгать итүченең үз участогы чигенә кадәр җиткерә башлаячаклар. Бу бушлай эшләнә. Шул ук вакытта газны теләсә кайсы бакча йортына кадәр түгел, даими яшәү өчен кулланыла торган өйләргә генә кертәләр. Программада катнашучылар газ кертеләчәк адрес буенча теркәлгән булырга тиеш. Республикада халыкның социаль якланмаган катламнары өчен дә газ үткәрүне субсидияләү программасы эшли. Субсидиянең максималь суммасы 100 мең сум. Аны Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм инвалидлары, сугышчан хәрәкәтләр инвалидлары, шулай ук беренче һәм икенче төркем инвалидлар, күп балалы гаиләләр, инвалид бала тәрбияләүче гаиләләр яки шундый баланы караучы затлар, махсус хәрби операциядә катнашучылар гаиләләре һәм җан башына уртача крем 19 мең сумнан кимрәк булган гаиләләр ала. Мы именно компенсируем понесенные затраты, то есть собственник жилого помещения первоначально оплачивает эти работы, и потом предъявляет нам уже акты выполненных работ с перечнем документов, которые я уже озвучила, именно для получения компенсации. Республикада махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм дәвам итә. Зәй районында өлкәннәр мәдәният йортында маскировка челтәрләре үрә. Укучы балалар окоп шәмнәр ясый. Түбән биш мәктәбендә укучылар дәресләр тәмамланган җирләренә кайтып китәргә ашыкмый. Технология кабинетында хәрбиләр өчен окоп шәмнәре ясыйлар. Аларның тизрәк өйгә кайтуларын телибез. Окоп шәме ясауның кыенлыгы юк, үзенә хас нечкәлекләре бар. Алар колай банка, катыргы һәм парафиннан эшләнелә. Банкалар чиста, юылган булырга тиеш. Кечкенә банкадагы шәмнең яну вакыты 2 сәгать. Мәктәп коллективы 360 шәм ясаган инде. Алга табада эшне дәвам итәчәкләр. Шәмнәрне инде укучылар дәресләрдән соң хезмәт дәресләрендә директорыбыз Иванов Сергей Владимирович белән берлектә ясыйлар. Укытучылар ярдәм итә инде әлбәттә. Моңа өстәп укучылар туган як хатлары да язып салалар. Авыл халкы да бик теләп игелекле эшкә кушылган. Калай банкалар җыялар, мәдәният йортына маскировка челтәре үрәләр. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Учымның тырышы язгы кыр эшләре һәм техниканың әзерлеге турында хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров сөйләде. Барлык муниципаль районнар белән видео элемтә аша киңәшмәне премьер-министр Алексей Песошин үткәрде.
Төнлә белән һава торышы температурасы түбән булу сәбәпле кар бик әкрен эри. Бүгенге көндә кырларда кар калынлыгы якынча 70 см тәшкил итә. Учым культураларының торышы турында әйткәндә 550 мең гектар учымнарының 65% тишелеп чыккан, калган 35% үсеш алмаган. Иң җитди сорауларның берсе шулай ук тракторларның төзекләндерү. Бүгенге көндә 202 тракторны ремонт эшләре көтә. Шуларның 73-се заманча җиһазландырылган тракторлар. Татарстан яшелчә үстерүчеләре узган елга йомгак ясады. Россиядә иң зур майский теплица комбинаты 42 мең тонна яшелчә үстергән. Наталья Сагыйрова җәй ел фасылын аеруча көтеп ала. Инде май азагында ул теплицаларда эшли башлый. Узган елга уңышка сөенеп бетә алмый. Урожай был прекрасный. В принципе, с каждым годом урожай все больше и больше становится. Мы очень рады этому. Все работают, стараются. Лилия Фасахова биредә 26 елдан артык эшли. 176 тонна яшелчә җыйган вакытларда булды, ди Лилия Фасахова. Бүгенге көндә тәҗрибәле яшелчәче үзен укытучы буларак сынап карый. Яшьләргә әлеге шөгыльнең кайбер серләрен ача. Иртүк килә, беренче ушырт без кыярларны җыябыз. Кыяр җыйгачтан соң укытка менәс, укытларны эшләп төшкәч инде яфракларны алабыз. Мин үземнең эшемне бик яратам. Мен уже 26 ел майскә эшлим диярлеге була. Шакыр үземнең эшне бик яратам. Диләр растениялар белән эшләргә җиңел, рәхәт. Ел әйләнәсе монда җәй, кышны даже сизмичә дә калабыз дияргә можно. Шакыр мен растениялар белән эшләргә шый. 7 ел элек биредә кура җиләге һәм күк җиләк үстерә башлыйлар. Әмир Шиханшин җиләк җимешләр буенча белгеч. Биредә 90-нчы еллардан ук хезмәт куя. У нас впервые в мире начали заниматься светокультурой. Урожайность с куста голубика пока получали 3 килограмм, малину 5 килограмм. Кыяр, укроп, борыч һәм башка файдалы яшелчәләр Идел буе һәм Урал төбәкләре кибетләренә дә җибәрелә. Бүгенге көндә Руслан Ганиев әтисе Илшат Газим улы Ганиевның эшен уңышлы дәвам итә. Продукция, она экологически безопасная, то есть она рассчитана для дошкольного, школьного питания. Продукция экологик яктан куркынычсыз. Балалар бакчасына йөрүче балалар һәм мәктәп укучылары туплануы өчен каралган. Кыш булу сәбәпле яшелчәләр үстергәндә ашамаларында кулланырга мөмкин. Шулай ук кыш көне бөҗәкләр теплицага эләгә алмый. 16 марттан башлап республикада традицион авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланды. Алар Казан шәһәренең 14 мәйданчыгында, Ярчалы һәм Яшел Үзән районнарының 2 мәйданчыгында, Түбән Кама шәһәренең 3 мәйданчыгында уздырыла. Ярминкәләр 28 апрельгә кадәр дәвам итә. Җимешкә дип чыктык әле, җимешкә дип чыктым. Урада бит, әбиләр, урада табыды, алхамдулиллаһи шөкер. Ярмаркалар безнең бик часто булалар. И мин монда бик теләп катнашам, бик теләп йөрим, бик күңелле хәлләр һәрвакыт. Кешеләр инде монда даже теге әйбер алырга гына түгел, ә инде кеше белән аралашырга чыгалар, бер-берсен күрәләр, шатланышалар, елмаялар бер-берсенә. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле ялыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Лобян урта мәктәбе базасында мәктәп урманчылыгы беренче мәртәбә 1968 елда оештырыла. Күпмедер вакыт туктап торганнан соң 2021 елда әлеге берләшмә үз эшен яңадан башлаган. Хәзер укучылар дары үсемлекләрен җыю һәм аларны әзерләү белән актив шөгыльләнә. Никому еще не удалось синтезировать лекарства лучше, чем создала сама природа. Лубян урта мәктәбе урманчылыгының бүгенге көндә ярты гасырлык тарихы бар. Беренче тапкыр ул 1968 елда оешкан. Мәктәп урманчылыгына кергән укучылар табигатьне өйрәнгәннәр, урман үсемлекләрен үстергәннәр һәм утыртканнар. Ләкин еллар үткән саен берләшмәнең эше бераз тукталып тора. Начало 21 года 2021 елның башында мәктәп урманчылыгының эше яңадан башланды. Чөнки бу эшчәнлек бик күңелле. Безнең Лубян авылы да Татарстанның иң матур урыннарыннан санала. Бүгенге көндә мәктәп урманчылыгына Лубян урта мәктәбенең барлык укучылары да керә. Алар урманчыларга урманны саклауда һәм төзекләндерүдә актив ярдәм күрсәтәләр. Шулай ук файдалы үләннәрне җыю һәм алардан төрле чәйләр, дарулар һәм башкаларны ясау белән шөгыльләнәләр. Моя бабушка тоже рассказывала, что раньше нам в Лубян приезжали фармацевты. Әбием миңа элек Лубян авылына фармацевтлар килә дип сөйли иде. Әлеге идея мине дә кызыксындырды. Шуннан соң яшьтәшләрем белән фикерләшеп, бу эшне башларга
җыярга уйладык. Миңа бик ошый. Фәүзия Фәрхуллина билгеләп үткәнчә, һәр дару үсемлегенең үз җыю вакыты бар. Мәсәлән, коен бөреләрен укучылар җитәкче белән бергә язның беренче көннәреннән үк җыя башлыйлар. Шулай да файдалы үсемлекләрне әзерләү өчен иң яхшы вакыт булып җәй ае санала. Аларны ясау процессы да җиңелләрдән түгел. Это сушилка-сетка. Тут мы сушим разные травы. Бу киптергеч. Монда без төрле үләннәрне киптерәбез. Бу эш караңгы коры урында 2 көн чамасы башкарыла. Кипкәч без аларны җыябыз һәм төрле пакетларга тутырабыз, шәйләр эчәбез. Барлык продуктлар белән бу берләшмәдә катнашучылар эшмәкәрлеккә адымнар, яшь натуралистлар һәм мәктәп урманчылыклары стёты кебек төрле күргәзмәләрдә һәм конкурсларда актив катнашалар. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Мариэл башкаласы Яшкар-Ала шәһәрендә 24-нче федераль сабан туен үткәрү буенча утырыш узды. Анда Мариэл Республикасы башлыгы, Республика хөкүмәт рәисе Юрий Зайцев, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы милли советы рәисе Василь Шайхразиев һәм Мариэл Республикасының профильле ведомстволары министрлары катнашты. Утырышта федераль бәйрәмне оештыру мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Милли бәйрәмдә меңнән артык кеше катнашыр дип көтелә. Федераль сабан туй Россиянең күп милләтле халкының рухи бердәмлеген ныгытучы милли бәйрәм. 2001 елдан башлап ул ел сайын Россия субъектларының берсендә Татарстан Республикасы белән берлектә уздырыла. Это важное событие, потому что любимый праздник татарского народа. Конечно же, мы это расцениваем как большая ответственность, чтобы наш регион, Республика Мариэл, достойно приняла наших братьев, наших соседей. Такой организации и такого подхода мы давно не видели, и в реале это такой очень хороший пример для всех субъектов, где мы проводим сабантуй. Рамазан айында Татарстан мөфтиятенең Зәкат Хәйрия фонды Рамазан изге гамәлләр айы хәйрия марафонын дәвам итә. Бүгенге көнгә мохтаҗларга 305 азык-төлек җыелмасы таратылды. Һәр бер җыелмада он, ярма, көнбагыш мае, шикәр, томалап пешерелгән ит, токмач, чәй, хөрмә җимеше һәм башка кирәкле азык-төлекләр бар. Исегезгә төшерәбез, ел сайын игълан ителә торган бу хәйрия акциясе республика мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан авыру балаларга, аз кремле гаиләләргә һәм мохтаҗларга, физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә, пенсионерларга, күп балалы гаиләләргә ярдәм йөзеннән оештырыла. Шулай ук быел да Зәкат Хәйрия фонды 20 авыру балага булышырга ниятли. Шәһәр мәдәният сарайында танылган язучы, шагыйрь, журналист Илдус Диндаровның 75 яшьлек юбилеена багышланган бәрәкәтле гомер агышы дип исемләнгән әдәби-музыкаль кичә узды. Иҗат кичәсендә юбиляр адресына бик күп җылы сүзләр яңгырады. Аның күп еллык хезмәте өчен рәхмәт сүзләре дә булды. Безнең мөхтәрәм Илдус абый, сез кичле рухлы, тырыш, туган якны яратучы шәхес. Сезнең әсәрләрне уку шул кадәр уңайлы. Геройлар белән яшисең, шатланасың, кайгыртасың да. Сездәге иҗат энергиясе, кеше кәленә керү, белү, аларны ярату һәм җыр телелек сакланып туймаслык. Сәхнәгә Илдус Диндаровның талантын хөрмәт итүчеләр күтәрелә. Алар юбилярга яңа иҗади уңышлар тели. Шулай ук тамаша барышында авторның шигырьләре дә яңгырады. Күп санлы туганнары, якыннары да юбилярга матур теләкләр җиткерә. Бу оештырылган кичә якынайта татар телен яратучыларны. Аннан соңында значит мәктәп балалары да бар, олылар да бар. Алар бергә значит бергәләшеп, үзләренә сеңдереп, и татар телен ныгыту турында эш бара. Киләчәккә дә менә шулай итеп бергә бердәм булып, балаларны тәрбиялик ана телдә. Илдус Диндаровның чыгарган китаплары ул үрнәк булып бара. Илдус Диндаров заманында Җирле район газетасы редакциясендә эшләгән. Бүген дә аның әсәрләре, шигырьләре газетада еш басыла. Сезгә киләчәктә дә матур әсәрләр язырга булсын. Һәм безнең газета битләрен тутырып әсәрләрегез чыксын. Кичә барышында тамашачыны мөхтәрәм язучының тормыш сәхифәләре белән дә таныштырдылар. Юбиляр үзе дә тамашачыга шигъри тәлгәшләрен бүләк итте. Озакламый Илдус Диндаровның яңа җыентыгы чыга. Димәк, юбилярның иҗат гомере дәвам итә. Ләлә Зайнуллина, Резида Гинеева, Алмаз Бафин, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы.
Мәскәүдә «Голоса страны» ил авазлары исемле заманча документаль театр жанрындагы спектакльләр циклы башланып китте. Әлеге проектның максаты тормышны яхшы якка үзгәртергә тырышып яшәүче гади укытучы, шүлмәкче, хирург, океанолог, артист кебек һөнәр ияләренең тормыш юлын күрсәтеп, илнең бердәмлеген ныгыту. Шундый 12 спектакльнең берсе безнең милләттәшебез, Буа дәүләт драма театры җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Раил Садриев турында. Бу хакта тәфсилләбрәк сөйләшү өчен без аны бүген студиягә кунак итеп чакырдык. Әңгәмәне журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хайырлы көн, Раил. Хайырлы көннәр. Иң элек үземнең исемемнән һәм күп санлы телевизор караучылар исеменнән шундый хөрмәткә лаек булуың белән тәбрик итәбез. Чөнки шундый алагаем зур илдә гәүдәләндерүче 12 шәхеснең берсе булыр өчен нинди зур хезмәт күрсәтергә кирәклеге аңлашыла торгандыр. Чөнки теләсәкемне алып булмый 12 кеше арасына. Һәм әлбәттә бу тик торган түгел, Буа дәүләт драма театрын Татарстанда гына түгел, татарлар яшәгән төбәкләрдә дә, алар яшәмәгән төбәкләрдә дә, Мәскәүдә дә бик яхшы беләләр. Чөнки сезнең эшчәнлегегез ул киң кырлы һәр вакытта да. Бер катнашмаган фестивальләрегез юк. Шулай да менә үзегез ничегрәк кабул иттегез бу вакыйганы дип әйтик, бу хәлне. Миңа Мәскәүдән шалтыраттылар. Мин баштан тәмамламыйча торам. Менә Россия дигән күләмле күргәзмә эшләп килә. Сез беләсезме, кем белә, бөтен регионнар анда ул апрельдә бетәргә тиеш, бик каты резонатор булган шундый резонирующий фактор. Ул аны үткәннәр, күчергәннәр продлили 8 июльгә кадәр. Шуннан инде өстәмә тагын индидер проектларга чыгымнар биргәннәр инде, һәм шул проектларның берсе «Голоса страны, Герой России» дигән. 380-гә якын кешене алганнар, һәм шулар турында 12-се турында сайлап алып, спектакль, моноспектакль, документаль фильм һәм фотосессия, фотокүргәзмә ясарга. Заманча театр инде. Заманча театр инде. Шуның Россиянең танылган бер артисты. Мин шатланып киттем, мин дидем, кара, Дервишне караганнардыр инде булар. Теге чакыралар мине уйнарга, шуны 12 кешенең берсе уйнарга дип. Сүзне әйтеп мәнем, вы один из героев России дигән булды. Как герой? Безнең өчен геройлар бит. Ну, менә проектның исеме шулай атала инде. Чөнки безне алар өчен мәгънәсендә геройлар ди, кемдер Столивар анда, кемдер океанолог, кемдер дальнобойщик, шүлмәкче. Менә артист кайчан килеп була буга. Алар 2 көнгә килделәр, 2 көн буе күн-төн мине яшәделәр. Шул вакытта минем кырда Илгиз Зәйниев, аны да ниткәннәр, безнең спектакльне биргәннәр. Татар кеше булган инде, Айдар Забаровка. Без Айдар бит безнең бүгенге көндә иң беренче номерлы режиссер татар дөньясында, яшьләрдән киләчәк ул безнең. Мин бик шатландым инде Айдар Забаровны ишеткәч, Илгиз язучы булгач, менә шундый тандым. Һәм менә бу егетләр, төшүчеләр инде, алар белән әңгәмәдә булып, һәрбер нечкәлекләр менә бишектә, мин бит инде үзем бишектә яткан вакытны беләм. Ничек инде шулай була дип. Шуннан башлап киттек иде, сили бетеп яткансыз димәдеңме? Хәзер аның язылган медитативный еш дигән пьеса килеп чыккан. Шуны миңа карарга җибәрделәр. Мин карадым, бер ни килмәгән. Бер-ике урында гына шундый теге принципиаль булмаган төзәтмәгенә киттем мин. Булай, ничек бар шулай язганнар. Без бит инде, гомумән, безнең илдә бөекләрне үзләре киткәнне, бакыйлыкка киткәнне сеңә зурлый башлыйбыз инде без, әйме? Менә үзегез әйтмешли, 12 герой арасына, 12 шәхес арасына кертеп, менә шундый үзең турында моноспектакль эшләүгә ничек карыйсың? Менә мин бу теге хәзер бит тиз заманда яшибез, шундый үзгәрешләр чынында. Әйләнеп кайта тиз. Менә без казып чыгарып, мөфти әйтте безгә. Нургали Хасанов дигән бик шәхес чыккан, аның китаплары буенча, әсбаплары буенча Төркиядә укыган ул. Сез беләсезме бу да? Без инде аны тоткан, апас белән буаны берләштергән ахун бер Төрек солтаныннан иң зур бүләк алып, аның кунагы булып, иң якын кешесенә әйләнгән Нургали Хасанов турында без казып чыгарып шуны зурладык. Моноспектакль ясаган турында. Менә шул теге пространствога нәрсә җибәрәсең, шул кайта тиз генә әйләнеп кайтты бу. Бу менә шул хәл тиз бара. Менә бу җирдә шундый билге, нидән кара ничек,
Үзебез хөрмәтенә күрә, наверное, безгә шундый хөрмәт кайткандыр. Ул минем шактаган түгел, гомумән бу дөньяда бөтен җирдә җиһанда Язылмаган табигый законнар. Нәрсә сибәрә шул кайта? Илгиз Зәйниев белән Айдар Жаббаров сені яхшы беләләр инде. Сез чөнки бер Казанда кайнысыз дип әйтергә кирәк име? Шуңа күрә медитатив репе дигән сүз ул име? Дигән мана спектакль дигәч мин күз алдына китердем. Менә шундый тирәнтен фикер йөртүче, фәлсәфи фикер йөртүче, уйланучан кирпе дигәч менә нәкъ син килеп басасың күз алдына. Ә менә шуны уйнарга тиешле Мәскәүнең театр һәм кино сәнгатенең йолдызы Александр Семичев уни дигәч ничегрәк кабул итте менә. Ул бире алыр дип уйладыңмы? Башта мин күз алдына китердем, теге юан кеше булар. Аннарсы битендә, мин ябыкты бит әле ул, eski елга. Мин аны күрдем соңгы тапкыр Богомолов спектаклендә, Наци театрында, миңа шаданың уенда, ул вакытта. Һәм мин әйтәм, бу миңа язалар инанарсың, ул теге ничек матбугатта басылып чыккач, ничек ул сине уйнар инде, ул бит инде шундый юан, кемдер инде ябыккан белмәгән, ул бит шундый инертныйдыр, ул син бит инде шундый дуамал, ничек бирер ул сине тасвирлап. Мин бит әйтәм, театр сәнгать бит бүтәнчә. Беренче режиссер куйган әйбер бар, Илгиз язган әйбер бар. Аннан соң өченче ул үзе ничек күрә. Менә шулар бөтенесе бер янда булган туганда 5-10 төрле фактор һәм ул бүтән төрле. Раиланда теге отправная точка миннән атылып китүгенә миңа таянып, мин таянып тасына. Ул бүтән төрле кешеләргә, бәлки шул халәттәге кешеләр бардыр, анда берничә плас. Менә бала булмаган 8 ел, ул да күренән чагыла. Кемнәргә үмитсез итәргән факторлар. Нидән булган икән теге югалган вакыт. Менә мин шундый югалган вакытлар булды. Кая булды, кыйблар югала, адәм баласының идеалы размыты дип әйтәләр. Эзләнә башлаган вакытлар, эзләнү вакыты, син эзлиләр, үзең эзләнәсең. Шул вакытлар алып барса да кешегә хас әйберләр, менә шундый дигән ничек чыгарга дигән әйбергә бәлким кемгәдер җавап булыр ул. Уңышлы барсын дип әйтергә кирәк. Беренчедән, икенчедән, синең шикелле тормышны үзгәртергә тырышып яшәүче, үзгәргәнне ирешүче кешеләр ул спектакльне карагач тагын да артыр дип уйларга кирәк. Амин, шулай булсын. Уңышлар юлдаш булсын. Сәламәт күрешик. Рәхмәт. Рәхмәт. Бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Хәзер эфирда хәерле көн Татарстан тапшыруы. Бүген изге Рамазан аеның 18-нче көне. Ифтар вакыты 18 сәгать 15 минутта. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Хакның фатихасы кирәктер. Хакны әйтер өчен халыкка вөҗүдендә дола җәйрәп яткан, көн итсә дә үзе тарлыкта. Вөҗүдендә дола җәйрәп яткан, чарлар буйлап җилгән турапта, бөек диеп кушаматын хәтта катажаннар кушкан гулакта. Бөек шагыйрьләрнең бөек улы, газиз калып ялган мәкердән, тимер читлектә дә яшеренеп, хак тарихны язган. Хәтердән язган кыйтгалардан кыйтгаларга кубарылып илләр күчкәнен, хуннар хакын хаклап бер ялгызы әйләндергән тарих көпчәген. Дола хакын, Алла хакын хаклап, аралаган безне яладан, Әл-Мисакта түрек һәм тереклек бер тамырдан гүя яралган. Бер тамырдан гүя яралганбыз, таралганбыз җиһан буйлата, Мәккә киткән дола балбалларын хәтер үзе килеп уята. Мәңге тынмас саксык иңрәүләре сеңеп калгандыр күк ташларга, мәшригында һәр бер мишкин әнә татар бугазыннан башлана. Мәгърибендә һәр бер мишкин әнә алып тауга кайтып сыгына, саксык иңрәүләре әверелгән кыйтгаларның уртак җырына. Бөек шагыйрьләрнең бөек улы, Арслан да үзе алып та вөҗүдендә дола җәйрәп яткан, көн итсә дә кимлек тарлыкта.